Бу айда безнең каһарман шагыйребез Муса Җәлилнең тууына 110 ел тулды. Шул уңайдан гыйлем проекты Җәлилнең бер атаклы шигырен, бер үгет дигән шигырен шушы форматта сезгә тәкъдим итәргә булды. Рәхмәтләп карагыз, фикерләрегезне калдырыгыз, гыйлемнең пабликларына язылыгыз. Гыйлем.татар сайтына рәхим итегез. Рәхмәт. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне, киң күкрәкле, тимер бәдәнле. Тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң шан адәмне. Кем сокланмас көчкә, тимер сынса, һәм су чыкса баскан эзеңнән. Тик ни файда, көчең филдәй булып, эшең булса чыпчык тезеннән. Эзе калсын кирсез намусыңның. Ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма, кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк эзен күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Син яшәмә җирдә файдасыз бер түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомерең, маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга. Утта булган балчык кире купмас, эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас, каберенә эзне суытмас.